Bir kimde unutulmadı, bir nersede unutulmadı. Сәлем, дуслар! Илебез бөек җиңүнең 73-нче язын каршы алды. 45-нче ел бездән ераклашкан саен, без үсеп килүче яшь буын халкыбызның батырлыгына, каһарман уларына таң калабыз. Туган җиребезне, ватаныбызны дошманга бирмичә саклап калган өчен, аяз күк, тыныч тормыш бүләк иткән өчен мең рәхмәт сезгә, ветераннар. Сезнең алда баш иябез. Сугыш кырларындагы батырлыклары, тылдагы намус хезмәтләре, җиңүгә ышанулары һәм какшамас рухлары өчен җиңүчеләребезгә мең рәхмәтебез. Менә шулай зурлап бәйрәм итте 9 май көнен Татарстан халкы. Бәйрәм чарасына бара алмаучыларга Яңа гасыр телеканалы һәр ноктадан туры трансляция алып барды. Смартфон аша онлайн режимда караучыларның саны да меңнәрчә иде. Көн дәвамында барган чараларның исә иң әһәмиятлесе һәм халык саны буенча иң зурысы үлемсез полк халыкара акциясе. Хәзерге вакытта дөньяның 80 илендә үткәрелүче чара аилә тарихын белергә һәм сакларга ярдәм итә. Татарстан буенча бу ел якынча 363 мең кеше үлемсез полкта катнашты. Казанда исә катнашучыларның саны 165 меңгә җитте. Бессмертный полкка мин чыгам беренче тапкыр. Узган елны да булдым, ләкин монда басып тормадым. Шуңа күрә бүген минем өчен чыннан да дулкынландыргыч көн. Минем өчен түгел, бөтен халык өчен дә бу иң изге бәйрәм. Шуңа күрә мин бик шат. Бабабызга, Газиз бабабызга мәңгелек дан. Һәр вакытта да шулай менә балаларга, инде нәсел җипләребез югалмасынга, балаларыбыз да шундый ук. Шушы бессмертный полкта киләчәктә дә шулай дәвам итәләр дип теләп чыктык. Атлаган вакытта яшьләр күршедә барган егет кызларның фотосурәттәге әби-бабалары кайсы нокталарда хезмәт итү турында кызыксында. Шунысы куанычлы. Үлемсез полк акциясының зур өлешен яшьләр тәшкил итә. Ә бу исә тарих чылбыры өзелми дигән аңлата. Әйткәнебезчә, үлемсез полк акциясының максаты изге. Әйтерсең лә берничә сәгатькә булса да шушы якты матур дөньяны безгә бүләк итүчеләр шушы дөньяга кайтып килә. Әйтерсең лә без алар белән кулга-кул тотынышып барабыз. Аймира, менә син шуны хисләр кичергәнсеңдер, әйеме? Әйе, әлбәттә. Мин Дәүтине күрмәсәм дә, мин аның белән бик горурланам. Мин беләм, ул бик зур батырлыклар башкарды дип. Күңелем белән ул һәр вакыт безнең янында. Без аны һәр вакыт искә алабыз. Дуслар, танагансыздыр, Аймира Хакимуллина татар теленнән 6-нчы халыкара олимпиаданың гран-при иясе. Альмира, ничек уйлыйсың, син бабаңның нинди сыйфатларын үзеңә алдың икән? Дәвани белән күптән түгел генә сөйләшкән идек. Нинди булган иде соң минем Ярула бабам? Ул миңа сөйләде. Ул Мәскәүдән 25-тысячник булып Татарстанга кайтты, колхозны бастырырга дип. Һәм бөтен чараларда бик актив катнашты. Үзенең активлыгы булганга ул Мәмдәлнең волос башлыгы итеп билгеләнде. Бәлки аның халкы да миңа күчкәндер. Шул зур ирешүләргә, зур җиңүләргә ирешкәнемә бәлки шуңа ышанмындыр Дәүтиемә. Дәвани дә әйтә, безнең бабабыз бик акыллы иде, син дә аңа ышансың ди ахрысы. Минем бабам ул Мәмдәлнең волос башлыгы булды. Шуннан соң Бөреледә ул
совхоз директоры булып эшләде. Шуңа күрә аны бер кеше дә фронтка җибәрергә теләмәгән. Ләкин ул Маһироза хатыны абыйсы Шәйхмәт белән бергә үз теләге буенча фронтка язылды. Бер кешедән тыңламады. Инде сугышка киткәннән соң 38 яшендә сугышка киткәннән соң аның турында бер нәрсә дә билгеле түгел диярлек. Шунысы гына билгеле. Ул Сталинград сугышында батырларча һәлак булды һәм Котлубань шәһәрендә күмелде. Салават Айзетов гаиләсе өчендә бөек җиңү бәйрәме зур әһәмияткә ия, чөнки Салаватның 2 дәүәтисе дә сугышта катнаша. Салават, быелгы җиңү бәйрәме ничек каршы алдыгыз? Без иртә белән үлемсез полкка чыгабыз. Һәм кайбер вакытларда безгә кунаклар да килә, бергә бәйрәм итәбез. Менә бу минем дәүәтим Мәхмүтов Минневәлиев Аскадин улы. Ул 1913 елда Чуваш Республикасының Шыгырдан авылында туа. Сугыш башланыга ук аны сугышка озаталар. Анда ул су асты хезмәткәре булып була инде. 1943 елда Мәскәү янында, аннары Белоруссия, Бобров, Минск, Витебск җирләренең кайнар сугышларында катнаша. 1944 елда ул каты яралана һәм аны 11 ай дәвамында Томск шәһәреннән госпитальгә алып китәләр. Шул ук елда ул кайта һәм инде җиңүне авылда, туган авылында каршылый. Дәвәтең бер мизгелгә булса да кире кайтса, син аңа нәрсә әйтер идең, нәрсә сорар идең? Мин аны кичкенә чагымда гына күреп калдым. Хәзер бер мизгелгә ул кайтса, мин анарга бик зур рәхмәтләремне әйтер идем һәм аны тулысынча ачырга тырышыр идем. Дуслар, Алина Сысоева да үлемсез полк акциясында катнашты. Алина, менә ничек уйлыйсың? Хәзерге вакытта безнең яшьләребезгә ватанпәрвәрлек төшенчәсе тиешле дәрәҗәдә сеңдерелә микән? Тиешле дәрәҗәдән бирелә, чөнки мәсәлән, Казан федераль университетында һәр ел җиңү маршы уза. Анда бөтен университет катнаша дип әйтеп була һәм шуны әйтергә кирәк. Анда беркемне дә мәҗбүр итеп катнаштырмыйлар. Һәр ел йөрим үлемсез полк белән. Менә мин үземнең дәвәтием белән чыктым. Ул 18 яшьтә фронтка китте, 3нче Белорус фронтында хезмәт итте, Königsbergка барып җитте һәм ләкин нигә 1948 елда гына кайтты. Сугыштан гына соң аңа 2нче дәрәҗәле бөек ватан сугышының ордены бирде. Һәм аның тагын да булды орденнары, ләкин ул югалды. Белмибез кая, кызганычка каршы. Үткәнне белмәгәннең киләчәге юк дип әйтәләр. Шуннан да безнең яшьләребез гаилә тарихын яхшы белә. Үтте инде. Үтте. Без күргәннәрне бер кемгә дә күрергә язмасын. Алар җыйнап аналарны, балаларны кырга кудылар. Казыттылар чокыр, ә үзләре читтән көлеп карап тордылар. Аннан соң чокыр кырыена тезделәр дә хәлсез халыкны, зур бурынлы, ямсыз бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Көн яңгырлы иде. Берсен-берсе этә-төртә кургаш булытлар илделәр җиргә. Юк. Бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән, үкреп акты ничек елгалар, балалар күк ничек үкси яшен түкте ярсып җир ана. Үзем күрдем ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып, үксеп үпте үксез балаларын соңгы кабат кысып, суырып. Агымдагы атнага йомгак ясап, киләчәккә планнар төзеп, тукталышыбызны дәвам итик. Үткән атна турында сөйләдек, киләчәккә күз салыйк.
ишетми, белми, күрми калман. 13-ннән алып 19 майга кадәр башкалабыз Казанда 4-нче Бөтендөнья яшь ватандашлар уены узачак. Башкалабызга янәдән 60-ка якын илдән яшьләр җыела. Синең дә бу яшьләр белән танышасың килә. Аста күрсәтелгән сылтама аша кирип таныш. Мине май айы дип исемләнгән инстафлешмоб турында да искәртеп узык. Бөек җиңүне бүләк иткән әби бабаңның фотосын үз аккаунтыңа урнаштыр һәм әлбәттә аларга рәхмәт әйт. Мин сау сәламәт, тыныч тормышта яраткан кешеләрем белән бар яклап та чәчәк атучы илдә яшим. Ләкин бу тынычлыкның бәясе билгесез. Безнең якты киләчәк өчен көрәшкән әби бабаларыбызга без ничек рәхмәт әйтә алабыз? Әлбәттә, аларны хөрмәтләп, киләчәк буынга алар турында сөйләп. Безнең проект ул безнең җиңү конкурсы дип атала. Бу без конкурсны 2015 елдан уздырабыз. 15 елдан бу вакытка 3000 артык балалар шул конкурста катнашты. Һәм инде без бу конкурска безнең бабабыз, әбиләребез турында, Бөек Ватан сугышы турында видеолар һәм фотоматериал кабул итәбез. Беренчедән инде без патриотик хисләрен балаларда уятабыз, чөнки балалар ветераннарга киләләр, анда сөйләшәләр алар белән. Шундый. Икенчедән без яшьләрне журналистикага чакырабыз, инде бу бик шәп профессия. Без балаларга бик кыйммәтле бүләкләр итәбез. Балалар бик теләп катнашалар. Безнең яшьләр рамкасы 14 яшьтән 30-га кадәр. Ләкин мин карыйм 8 яшьлек бик кичкенә балалар катнашалар. Әниләре булышалар аларга. Кичкенә балалар андый чарда катнашу өчен без бик шатбыз. Великая Отечественная война – очень важная часть нашей истории. Наше поколение никогда не забудет подвиги наших бабушек и дедушек. Мы будем помнить героев и рассказывать их подвиги будущим поколениям. Спасибо за победу! Не хватит слов, чтобы выразить всю благодарность нашим ветеранам. Все они внесли огромный вклад в победу, чем заслужили вечную память и признание потомков. Без бу җиңүне хәтердә тотарга тиешбез. Һәм инде шуңа күрә без бу безнең җиңү проектны уздыртабыз балалар өчен. Әлеге бәйге 25 майга кадәр гаризаларны кабул итә. Син дә безнең горурлыгыбыз булган сугыш ветераннары турында видео яки фотосурәт төшереп җибәр. Ваня, алда нәрсә булачак? Алда илне торгызырга кирәк. Балалар бәхетле, бик бәхетле булырга тиеш. Ашар икмәге, торыр урыны булырга тиеш. Беләсеңме мин нәрсә турында уйлыйм? Нәрсә турында? Балалар турында. Синең кебек зәңгәр күзле, сары чәчле кызчык җырласын, бисен, зур үрләр яуласын. Менә ул кайда бәхетле балачак. Әти яни янда, иң матур күлмәк синдә генә. Татарстанның иң шибәр кызчыклары Мини-Мисс Татарстан бәйгесенә әзерләнә. 60-ка якын теләк белдерүчедән жюри апалар бары 32 кызны финалга үткәрә. Беренче чыгыш ясаучының аягы җиңел булса гына, калган чыгышлар уңышлы була. Казан кызы Амалия бу сынауны җиңел үтте. Әз генә
курактам. Жюри апаларына күргәч, бераз куркуым төште инде. Купшы костюм, хәрәкәтчән биюләр, моңлы тавыш һәм әлбәттә елмаю. Татарстанның булачак шибәрләрен жюри әгъзалары бар яктан тикшерде һәм үз киңәшләрен бирде. С детьми очень приятно работать, находиться, общаться. Это такое удовольствие, которое получаешь в меньшей степени, когда общаешься со взрослыми. Потому что они искренние, они настоящие, они не умеют притворяться, и они выражают свои эмоции так, как вот это и должно быть всегда, всю жизнь. Тем не менее, конкурс есть конкурс. Конечно же, сложно, и детям участвовать в конкурсе нужно иметь такое, в общем-то, уже воспитание бойцовское. И я считаю, что конкурс он закаляет, и закаляет вот в такой непринужденной, хорошей, настоящей атмосфере, когда ребенок понимает, что для того, чтобы быть лучшим, нужно потрудиться, нужно показать, суметь это показать, нужно собраться. И, в общем-то, вот эту конкурентную способность мы всеми силами вместе с родителями стараемся всегда воспитать. Шунысы әһәмиятле, кызлар кечкенәдән матурлыкка тартылып үсә. Артык бизәнүнең ямьсез күренеш икәнен дә аңлыйлар. Мотор булу өчен мин кич белән кишер ашыйм, алма, иртә белән физкультура ясыйм. Всегда помогать другим и думать не только о себе. Красота она сама есть. У кого-то есть, у кого-то нет, но все дети красивые. Татарстан шибәре булуның иң төп шарты сәхнәдә үзеңне иркен тоту. Я уже не раз участвую в конкурсе «Мини-мисс Татарстан». В прошлом году я заняла титул «Фотомодель Татарстана», а в этом году хочу получить главную номинацию. Хочу деткам пожелать просто быть собой и не волноваться. Конечно, это очень так по-умному, наверное, сказано, не волноваться, там, как это ребенок может не волноваться, но скажу по своему опыту, когда вот я была маленькая, мне всегда мама говорила там: у тебя все получится, не переживай, все будет хорошо. И правда это помогает. И потом ты как-то привыкаешь и становится комфортно на сцене. Менә бу нәни матур йолдызчыклар белән сез Мини-мисс Татарстанның финалында 16 май көне күрешеп таныша алачаксыз. Оператор, камера әзерме? Тавыш киләүче, микрофоннар кушылганмы? Ә менә ишек янында басып торучы Әйдә ТНВ-га бәйгесендә катнашучы кызлар инде әзер. Ишенче тур башланырга берничә минутлар калып бара. Шуңа карамастан да телевидениедә эшләү теләге бик зур. Шуңа күрә барысы да булыр, барысын да җиңеп чыгарбын дип уйлап калам. 11 май көне барлык ТНВ караучылары түземсезлек белән көткән Әйдә ТНВ-га бәйгесенең 3нче туры узды. Тукта, ашыкма. Нәтиҗәләрне белергә әле иртәрәк. Журналист кеше югалып калырга тиеш түгелдер дип уйлыйм һәм нинди генә вакыт булмасын, ул үзеннән дә сораулар табып, әңгәмә кора алырга тиеш. Иде апамнан интервью алып карадым. Катнашучы кызлар ничек кенә әзерләнеп килмәсеннәр, барыбер үз эшләренең осталары булган жюри әгъзалары һәм төрле мәртәбәле урыннарда эшләүче кунакларны күрүгә әз генә булса да кошап алдылар. 3нче турга җиңү ниятләре белән килдек һәм инде миңа шундый улы шәхестән интервью алырга мөмкинлек туды. Әңгәмә чыннан да бик тә кызыклы үтте. Миңа Татар-информ мәгълүмат агентлыгының
баш редакторы Латыпов Рамис Нурмухаммад ул эләкте. Мин аның турында информацияны аның социаль челтәрдәге, Instagram челтәрендәге битеннән күбрәк файдаландым дип әйтергә кирәк, чөнки ул анда үзенең уйларын, фикерләрен дөрес иттереп яза белгән һәм аңлата белгән. Шуңа миңа аның белән аралашу бик тә күңелле булды. Кызыклы сораулар әзерләгәннәр. Без инде хәтта әле менә бу конкурсантларны гына түгел, аларның әңгәмәдәшләре инде бер караганда билгеле кешеләр алар, журналистлар, җитәкчеләр. Менә шушы кешеләрдә яңа яктан аша алдык. Үзебез өчен шушы интервьюлар, әңгәмәләр нәтиҗәсендә. Син, хөрмәтле телевизор караучы дустым, әлеге 6 катнашучы кызны кайсы өчен җан атасың? Интервьюлар алынды, инде катнашучыларның йөрәкләре яңадан элеккегечә тибә башлады. Ә менә хөкемдәрләрнең киресенчә. Бик тиздән җиңүченең исемен дә белербез. ТНВ каналыннан аерылма. Син сәләтле, уңышка омтыласың. 7-11 сыйныфта укыйсың. Заманча милли гимназиядә укырга хыялланасың. Алайса ашык. Сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернатның сайлап алу турларында катнаш. Белешмәләр өчен телефон 523 2604. Алмашабыз? Давай. Көтәм. Экран каршына кулъяулыкларын тотып бу хәрби сакчылар киемендәге яшь егет-кызларны жәлләп килеп утыручылар, без сезне юатырга ашыгабыз. Бернинди дә ул бу хәл булмады. Без бу оешмада кеше тәртип бозмасын өчен йөрибез. Без үзебездә тәртипле булсак, безгә карап кеше үрнәк алып, үзләрдә тәртипкә таба омтылачаклар. Biz reytlarga чыгабыз инде. Төрле менә оешмалар белән теге атнада гына көрәш ярышы булды, башында сакта тордык инде. Безне күреп тәртипкә омтылсыннар иде. Кемдер әле һаман аңламады, Форпост оешмасы яшьләр арасында тынычлыкны саклау өчен булдырылган. Үзебезнең арадагы яшьләр арасындагы тәртипсезлекне булдырмау һәм аның вакытында кисәтүгә зур әһәмият бирә Форпост оешмасы. Безнең Форпост эшчәнлеге 2007 елдан үз эшчәнлеген алып бара, районда актив. Яшьләр катнашкан нинди генә чаралар булмасын, анда безнең яшьләр катнаша. Именно шушы волонтерларыбыз, яшь форпостчыларыбыз сакта тора. Аларның әһәмияте бик зур. Сызыклап әйтеп китәргә кирәк. Форпост оешмасы ул элеккеге БКД оешмасының дәвамы булып тора. Ул безнең республикада гына, Татарстан Республикасында гына, Россия Федерациясында бөтен регионнарда юк. Нинди генә сакчылар оешмасы булмасын, иң мөһиме күгебез аяз, тормышыбыз тыныч булсын. Ярты сәгатьлек тукталышыбыз оза гына якынлашты. Тагын бер кат җиңү көне белән сезне.